Тәлгат Галиуллин, Сәйит Сақманов, Ilmek. Дүртенче бүлек. Магадан тарафларынан Казан каласына ингән алтын кисәге шактый кешенең тынычлыгын алды. Белүебезчә, Сәйит авызын ачса, үпкәсе күренеп торган ярлы ябага инесеннән сары шайтанны бүләк итеп алудан баш тартты. Алтын тирәсендә ахыр заман ыгызыгысы шул көнне үк башланып киткән икән. Хәзер дә аның рәхәтен күреп, бәхет күгендә йөзгән кешене атавы кыен. Рафаэль Сәйит ишеген шакыган төнне Замир машинасы белән егетләрне өйләренә тарата. Салонда озын сыйраклы, нечкә билле, киң җилкәле, хәйләкәр коңгырт күзле гөмбәгенә кала. Йөзе эчке хисләрен тышка чыгармаска өйрәтелгән. Каткан шәер диярсең. Яшь булуына карамастан, сирәкләнеп өлгергән, тырпайып торган каты чәчләре маңгаена төшкән. Башы гөмбә эшләпәсе кебек, як-якка чыгып, муенын җил яңгырдан саклап тора. Аның шын исеме, фамилиясын, тормыш мәҗмугасын берничә кеше генә белә. Шөреп урынына алган иде аны Сақманов. Казан астындагы кала авылда туып үскән, пычак белән шаярганы өчен утырып чыккан. Гөмбә миһрибансызлыгы, кансызлыгы өстенә бик үҗәт булуы һәм малга хирыслыгы белән аерылып тора. Жанын бирер, тәңкәсеннән шукынмыйча аерылмас диләр аның турында. Курыкканын сиздермәскә тырышса да, ул имансыздан хәтта Замир да шилли иде. Ярый, килеп җиттек дип машина хуҗасы Гөмбә әфәнде белән зыялы гына хушлашмакчы иде дә, урыс әйтмешли, не тут-то было. Ашыктырма, сүз бар, Замир дус. Тыңлыйм, диде йөртүче ләштитнең ни нәрсә турында барасын башына да китермичә. Салып бирүне сорар инде. Теге алтынны дим, урталай бүлик. Нинди алтынны? Әйдә, кәнтәймә, умыртка баганасын лом белән сындырган шикелле таш урталайга бүләбез. Берсе сиңа, берсе миңа. Мин сразу үз эшемне башлап җибәрәм. Ларек ачам, зур имиле хатыннар сатып алам. Ну, үләнмим. Булай рәхәтрәк. Берәрсе миннән бала табарга уйласа, паспортны пычратмыйча гына риза булса, пожалуйста. Абзагыз к вашим услугам. Үстерегез минем яхшы породалы малаемны, кызымны. Чит ил фильмнарында гангстер, үтерүчләрне уйнаган артистлар кебек, Гөмбә сүзләрен хиссез, тойгысыз, әмма үздереп, мәгънәләрен урынына куеп әйтә. Юк, алтынны бүлешү чыннан да киноны хәтерләтә иде. Аркасы шымырдап, шәнчешеп, каз тәне тимгелләре белән капланса да, Замир Гөмбәнең сүзләрен шаяруга, буруга көч тапты үзендә. Алтын венгр алмасы түгел ул сиңа, аны тигез итеп бүлеп булмый. Жребий салабыз. Китер монда, үзем кисәм. Алтын йомшак металл ул. Минем төрмә хәнҗәренә түзә алмый дип, уртасыннан кан агу өчен тирән из уелган, ике ягыда үткен пычагын чыгарып, һавада уйнатып алды. Шейде тотты. Замир газ пистолетын якынрак куймаганына үкенеп алды. Бу адәми зат белән уйнарга ярамаганны аңлады. Син нәрсә якташ, үз акылыңдамы? Нинди алтын булсын ди миндә? Чемоданнан топкан. Теге тинтәкнең. Синдә калды. Кесәңә тыктың. Син шуны әйтәсеңме? Соң мин аны хуҗасына тапшырдым, безнеке түгел ич. Ул аны бүләккә генералга алып килгән. Гөмбә күзләрен әйләндерде, пычагын Замирның муйнына якынлаштырды. Тиешле һаваңны чыгар да алтынны бир. Мин дурак әле синең белән бүлешмәкче, пайга алмакчы идем. Китер. Юк миндә бернинди алтын. Иләмсез ямсыз авазлар чыгарып Гөмбә көлеп җибәрде. Тузлап борышлап туйганчы сүгенде, Замир ягына явыз итеп карап, син нәрсә мине мингрәү сарык дип беләсеңме? Андый кисәкне чыгарып бирергә. Бу әкиятне әбиеңә кайтып сөйлә. Ул бит целое состояние. Үзең генә байырга уйлыйсыңмы? Не выйдет. Все равно жить не дадим. Гөмбә үзен кыздыра барып, пычагының ышын Замирның киеренкелектән кабарынып чыккан муенындагы кан тамырына якынлаштырды. Кораллы катилне булай гына җиңеп булмаячак. Сугышу, үтерү аның төп һөнәре. Вакытны сузарга кирәк. Пычагыңны теңдәрәк ал әле, якташ. Ялгыш тиеп китүе бар. Ышанмасаң, хәзер кесәләрне актарам. Миндә булса бер кая китмәс. Энә түгел дип, Замир мөмкин кадәр тынычрак булырга тырышып, пинжәк кесәләрен күрсәтте. Уң як шалбар кесәсен актарып, кул яулыгын ике арага ташлады. Кулын сул кесәсенә батырган булып, кечкенә мендәр астындагы пистолетын кулына алды да,
киринки җәйдән ышкынган ук тизлеге белән машинадан атылып чыгып, көпшәне гөмбәнең бүлтәеп торган шигәсенә текәде. Дошман пычагын Замирга ыргыта алмый калды. Сарман егетенең бәхете бар икән. Шул мәлдә алар яныннан узып барган машина ни өчендер тизлеген ахырнайтып алды. Гөмбә ул якка күз салып, кыйммәтле мизгелне югалтты. Атам хәзер, чык машинадан хайван. Кәсепләре, яшәү рәвешләре кеше канын агызу булган кабихләр башкаларның бу шөгыльне җиңел хәл кылуына ышанучан булалар икән. Үзенә юнәлгән кара көпшә уртасындагы үлем бушлыгыннан гөмбә дә шөлләп калды. Ачуы кытырынган, курыккан Замирның төймәгә басуында шикләнерлек түгел иде. Буйсынырга мәҗбүр булды. Башында үзен саклау хисе тудырган уй. Гөмбә кабалануын яшерергә тырышып, ашыкмаган булып кына машинадан төште дә ишекне ябып, җәһәт кенә аска чүмәште. Алдан яисә арттан Замир пушкасы белән килеп чыкса, хәнҗәр шул якка очарга әзер иде. Сакмановның йөртүчесе хәйләкәррәк булып чыкты. Шынында аңа гөмбә кирәк түгел. Бер этне үтерсәң, аның урынына икесе килеп басачак. Йолдыз атылган тизлек белән Замир гәүдәсен утыргычка ташлады. Уң як ишекне биккә сала-сала, эшләп торган машинасына газ бирде. Тыңлаучан дусты шыжлап урыныннан кузгалып китте. Теге хыялый бәндә шак кына машина астына эләкмәде. Аларның шул көннән жан дошманнар булып китүе табигый. Гөмбәнең бер гөнаһсыз Замирны гафу итмәве көн кебек ачык иде. Бу вакыйга ике кыз атасы нечкә хисле Замир күңелендә авыр тәэсир калдырды. Төне буена йоклый алмыйча, урынында боргаланып, шыбыр тиргә батып ятты. Хуҗасына сөйләү-сөйләмәү мәсьәләсендә шактый уйланды. Ширин яшергән иртә үлгән дигән халык әйтемен исенә төшереп, гөмбә белән булган шактый пышрак, күңелсез хәлне бәян итәргә булды. Үзенә шул чаклы изгелек эшләгән, солдаттан кайтып кына төшкән авыл малайын фатирлы, төшемле эшле шәһәр кешесенә әйләндергән шефына ул мәңге рәхмәтле, ихластан хезмәт итә. Бер сире дә юк аңардан. Паханның кәефе сихәтле чакта кызларына алган күлмәкләренә шаклы күрсәтә. Аның да балалары я оныклары булыр, кирәге чыгар. Бүген дә Замир кабул ителгән тәртип буенча хуҗасының йорты янына сәгать 9-га килеп басты. Сәйит Яруллович соңарып чыкты, гафу үтенгәндә әйтеп, «Кунак егетем белән чәй янында бәгазьләшеп кителгән. Яхшы эләктергәннәр үзенә. Алар кулына эләкмәүең хәерлерәк» дип үзе сүз башлап җибәрде. Шунда ук бөтенләй башка дөньядан сорау элеп куйды. «Кеше кызыңның хәлләре ничек, Замир? Теле ачыламы?» Ата кешегә хуҗаның игътибары кадерле. Авызы йырыла, тешләре йылтырый. Минем әткәй бала ул кыяр кебек, акрын үсә, тиз бузыла ди торган иде. Үзенә кирәген лыкылдый. Шул арада Сахманов телефонга ябышты. Кемгәдер шалтырата башлады. Кызыл утка туктагач кына Замир хуҗасының игътибарын алырга җөрьәт итте. «Сәйит Яруллович, сездән киткәч күңелсез бер хәл булды бит әле». «Нәрсә тагын? Егетләр салырга таптырып, машинадан төшми интектерделәрме?» «Юкла, андый финтларга өйрәнгән инде. Ансыз дөнья сансыз. Әшәкерәге булды. Шүт исән калдым». «Син нәрсә сөйлисең?» дип Сахманов трубканы урынына ташлап, йөртүчесе ягына борылды. Замир сөйләячәк вакыйганың канвасын хыялга бай инсанда күз алдына китерә алырлык түгел иде. Егет авырлык белән төкереген йотты. Кичәге зәхмәт турында сөйләүе дә кыен вә куркыныч, бер кытылган тәмугка янәдән кергән шикелле иде. Егетләрне өйләренә тараттым. Хәтта аракы да сорамадылар. Кусаматов кына калды. Ул бит Караваева ягында тора. Хәнҗәрен чыгарып, минем бугазга китереп терәп, кичәге алтынны таптыра башлады. Нинди алтын ул тагын? Үз фикер дәрьясында йөзгән Сәйит Замирның сүз сөрешенә үтеп керә, ни нәрсә турында әйтергә теләгәнен аңышмый бара икән һаманда. Кичә сезгә биргән алтынны көчкә кытылып калдым. Магадан алтынын гөмбә үземдә калдырган дип белгән. Давай икегә бүлик, иначе үтерәм ди. Вон нәрсә, диде ифрат гаҗәпләнгән Сәйит. Аңа алтын кирәк булган. Замир кичәге хәлләрне бәйнә-бәйнә хикәяләп биргәч, игелек сәрвәре уйга калды. Йөртүчесенең шаянын шынын бергә кушып, бу сары тимер кисәге берәүгә дә бәхет китермәячәк. Аңардан тиз генә кытылып та булмаячак кебек сүзләре инде аклана түгелме соң? Кара әле син аны, ыштыр битне, бәрәңге кәлҗимәсен. Аңа да җиңел кергән байлык кирәк булган.
Кесәңне киңрәк аш, дип, туган авылында откан сүзләр белән әрләп алды Гөмбәне. Ул имансыздан барысын да көтәргә була. Кусаматов романны эшләтә хезмәт хакы түләп, Вильсурдан тартып алган иде. Бу адымы дөрес булмады. Гөмбә аша дошманының серләрен, яшертен очрашу урыннарын ачыклау нияте акланмады. Әллә Кусаматовка ышанмаганнар, тирәнгә кертмәгәннәр, әллә элеккеге патронының үч алу гадәтен белеп, ачылып китмиме? Ул хәтлесен кистереп әйтүе кыен. Нәтиҗә күз алдында. Гөмбәдән он суы да юк, туз суы да акмады. Тиз генә байып алу мөмкинлеген ышкындырмаган атнакы. Кусаматов уятсыз, виждансыз, сөмсез адәм булса да, курку белмәве, явызлыгы, теләсә нинди корал, бигрәк тә пычак белән эш итүдәге мәргәнлеге аркасында үз даирәсендә абруйлы санала. Дөрес, аңардан куркалар. Димәк ки, хөрмәт итәләр. Шамасын белебезчә, тартмый, әфьюн кебек башны диваналандыра торган матдәләр белән мавыкмый. Гөмбәне үзеңә алып, Вильсурны азау тешсез калдырдың дип үстергәннәр иде Сакмановны ялагайлары. Шынында Гөмбә агулы булып чыкты. Файдасы чебенгә, зарары филгә тиңләшеп бара түгелме? Ихтималның арты киң диләр. Кытсыз еллардан калган гадәт буенча кеше уятсызлыгының чигенә җитте. Миһербанлылык кебек төшенчәләр югала, азгын усаллык, итлек, шәфкатьсез йырткычлык алга чыга. Хуҗаларының авызларына карап, баш өсте, ничек әйтәсез дип торган дәрвишләр шыры үтеп бара шул. Һәр кем үз ягына кайыра. Менә Гөмбә дә. Замир бу җәһәттән соңгы моментларны искә төшерә. Ул үзенчә намуслы, урламый, тиешлесен кайырып, кирәген сорап эшләп ала. Шундый әхлакый фәлсәфи уйлану борчулардан соң Сакманов Гөмбә белән ипләп кенә ике якта канәгать, мәмнүн калырлык итеп хушлашырга булды. Бу адымны ясауның ихтияҗы калмады. Кусаматов суга төшкән балта кебек юкка чыкты. Уфуктан гаип булды. Бираздан ошбу мәнсез бәндәнең янәдән Вильсур Садыйковка хезмәткә әйләнеп кайтуы турында хәбәр иңде. Гөмбә элеккеге оясына буш кул белән кайтмаган булып чыкты, гайбәтне мулдан тараткан. Шәһәрнең абруйлары, тикәләре, чәпләп калдыклары Сакманов Сәйиткә Магаданнан ат башы хәтле алтын кыйлмасының килеп төшүе турында хәбәр алалар. Игелек ширкәтенең дошманнары, көнче көндәшләре арта. Хәтта Вахапов Нургалинең да йөзеннән көләчлек кача. Хәер, аның нөктәсе башка юнәлештән үсеп чыга. Гөмбә белән янәдән очрашу дакыйкалары алдарак икән әле. 5-нче бүлек. Нух пәйгамбәр заманыннан бирле кешечә ял иткәнебез юк. Иң уңган хатынның да үлгәннән соң 2 көнлек эше кала ди торган иминемәни. Тәк, иртәгә табигать кочагына чыгабыз. Шәп фикер дип сикерештеләр янаралның куштаннары ихластан елмаешып. Кирәк яракны алып, шашлыгын-машлыгын килештереп, Идел буена имәнлек дип аталган үзләренә электән таныш, тыныш кына урыннарының берсенә 2 машина белән килеп туктадылар. Көн ял өчен махсус сайланган диярсең. Көн батыштан талгын гына җил исә, аста мул сулы, ышанычлы мәңгелек табигать балаларының барчасына да тигез карый. Берсен якын итеп иркәләп, икенчесен ятимә күреп читкә тибәрми торган Идел җәйрәп ята. Сихәтемне татыгыз, саклап, кадеремне белеп тотсагыз, мәрхәмәтем һәммәгезгә җитәр ди кебек кояшлы күгедә. Тик аның акылсыз, пырдымсыз уланнары гына шал тарих өчен былай да бер мизгел гомерләрен кыскарту җаен эзләп йөриләр. Озын-узак яшәү күрәсең бик мәшәкатьле, низахлы, үзеңне нәрсәдәндер мәхрүм итүне, игелекле, шәфкатьле булуны таләп итә торгандыр. Тук вә хәсрәтсез кунак тормышы кыска булса да, рәхәтрәктер, күңеллерәктер бәлки. Җаваплылыгы азрак. Сәфәрчеләр ушак ягып җибәрделәр. Тукталырга урын эзләп йөргән арабалар 3 Т хәрефле Волга белән өр-яңа Мерседес машиналарын, аннан да бигрәк ут янында кайнашкан нечкә сыйраклы, юан муенлы, йомран башыдай бүлтәеп торган беләкле егетләрне күргәч, койрыкны сыртка салу ягын карыйлар. Булар белән ял урының түгел, каберең янәшә булмасын. Шулай да бу хәятта адәм баласына барыбер тынычлык җиңел килми. Яннарына милиция уазигы килеп биялде. Булары һәр тарафтан хуҗа. Алар тиз генә китмәячәк. Машинадан бу сүзнең туры мәгънәсендәге тәлинкә битле, күсе койрыгы хәтлегенә нечкә, шим кара мыеклы, 2 як иңен 4-әр йолдыз бизәгән милиция офицеры сикереп төште. Бармак очларын ялт иттереп фуражкасына тидереп алды.
Капитан Рәхимҗанов, кизү хезмәте. Биредә ушак ягарга, машиналар куярга ярамый. Документларыгызны булса махсус рөхсәтегезне күрсәтегез. Әле генә судан чыккан, кәйфе әгъладан бодайны кибәктән айыра белгән Сәйит, хөкем оешмасы вәкиленең күзенә туры карап, җавап урынына үзе сорау бирергә булды. Нәрсә, иптәш капитан? Төрмәдән сызган угрыларны эзлисезме? Ишеткән идем, стенаның астын казып 7 бандит качкан дип. Без шуларга охшаганмы әллә? Җаваплы түрәләргә бирелә торган машина номерына юри игътибар итми. Үзе белән шаяртып сөйләшүне дә кабул итми. 3нче көн генә капитан дәрәҗәсенә лаек булган Рәхимҗанов. Шәчләренә кырау төшкән, яшьләрчә төз гәүдәле абзыйның сөален җитдигә алмыйча, шундый ук кырыс тавыш илә бәйләнүен дәвам итә. Бу саклаудагы зона. Мәҗлес ясап утыру әйткәнемчә, утлар яндыру тыела. Ярты яшьлеген Монгольстан белән милициягә биргән Сакманов бу оешмаларда эшләүче затларның тыңлавыны яратуын, үз сүзлелеген, үҗәтлеген яхшы белгәнгә, бу чиракта бәхәскә керүнең Хуҗа Насретдин кебек үзең утырган ботакны кисеп төшерү кимәленә тиң икәнне тәгаен белгәнгә, сүз куертып торуны мәслихәт тапмады. Мәмләкәтнең югары оешмаларыннан бирелгән аклангыч кәгазьләре дә бар. Беләкләрен тырпайткан егетләре рөхсәт бирсәң капитанны суга ташларга да күп алмаслар. Җавапны аларга бирәсе түгел. Капитан белән ничегрәк тотасын үзе өчен аныклап, Сакманов Adidas спорт костюмын киеп, капитанның җиңенә йомшак кына кагылып читкәрәк алып китте. Сез хаклы, гафу итегез. Ушак тик томалдан гына ягылмады әлбәттә. Җаваплы кешедән яшерен батырын түгел, бик олы кеше киләсе бар иде. Вакыйгасы да саллы. Әйтергә микән, әйтмәскә микән дип икеләнеп торганда әйтте, тыныш билгеләренә урын калдырды. Полковник Салих Гаяровны беләсезме? Исемне ишетүгә ирексездән капитанның аркасы турайды. Үкшәләре якынайды. Беләм, минем турыдан-туры начальнигым исенә ниятенә килеп. "Причем монда ул?" дип өстәде. Сер итеп ышанып кына әйтәм. Мин үзем дә сезнең оешмадан капитан дәрәҗәсендә киттем. Бүген аның хатынының туган көне. Венера апагызны беләсезме? Безне алданрак җибәрде. Әзерли торырга. Сагат 12дә булабыз дигән ие. Хәзер вакыт күпме әле? 12нче ярты. Тиздән биредә булыр. Хөкем оешмаларында эшләүчеләрнең яхшы гадәте бар. Начальство белән бәйле теләсә нинди хәбәрне шик-шөбһә астына алыш көфрлек санала. Алай гына түгел, өлкәннәр исеме белән шаяртуны башларына да китермиләр. Иң олы серне шишкәннән соң ике араларында ышаныч җебе сузылды. Капитанны Сәйит дусларча Дастархан янына чакырды. Тегесе йөртүчесен дәште. Бушлай тамак ялгап алу мөмкинлеген кулдан ышкындыру милиция уставында каралмаган. Сез инде иртә таңнан юлдадыр, ары беткәнсездер дип, Сәйит кеше хәленә кергәндәй кыланып, кулларына берәр таяк кыздырылган ит шәркәләр тоттырды. Рәхимҗанов тәртип өчен читкә караган булды. Ихтиярын авырлык белән сындырган рәвешкә кереп, берне аударып куйды. Икенчесеннән баш тартты. Смирнов аракысын, әрмән коньягын, ике олы кисәк какланган ит янына төреп, сары УАЗикның арткы утыргычына куйганны яшь капитан күрмәмешкә салышты. Рәхимҗанов Сакманов белән иске танышлардай аерылышты. Телефоннарын язып алыштылар. Милициядә таныш белешләре күп иде Сәйитнең. Әмма күбесе тиражга чыгып бару сәбәпле, яшерәк буыннан түбә табу нияте былай да көн тәртибендә тора иде. Ходай яраткан кылына чыгарып куяр юлына дип, тикмәгә генә әйтмәгәндер. Җитди сәбәбе булгандыр. Адәм баласына барыбер тынычлык юк икән бу бер көнлек дөньяда. Капитанны озатып, көлешә-көлешә шул хакта фикер алышып, чын-чынлап тын тартырга да өлгермәделәр. Яр буендагы куаклык арасыннан якында гына хатын-кыз шыйылдаган тавыш ишетелде. Ул да түгел, агачлар артыннан куюну киемнәреннән генә озын буйлы, оппак тәнле кыз куучылардан качкан яшь булан кебек мәйданчыкка атылып чыкты. Йөгерү уңаена кычкыра үзе: "Ярдәм итегез, аралагыз!" Кызы спорт киеменнән басып торган Сәйитнең кочагына ук килеп керде. Артыннан куа килгән аксыл җирән, озын чәчле, таза гәүдәле егет шабып килгән уңайга кызга килеп ябышты. "Не дури, тилермә, киттек. Бездән качып кутылып булмый. Үзең килдең, хәзер кыланасың. Соң инде. Хәзер үзе килеп җитәчәк." Еш-еш сулый-сулый сөйләнә-сөйләнә куучы бәндә кашкын кызны үз ягына сөйри. Тегесе озын төз аякларын җиргә терәп карыша, бирешмәскә итә. Хукук оешмасы әһеле белән очрашу манзарасыннан арынып җитә алмаган Сәйитнең тынгысыз дөньясына алама кызга ни өчен алып килгәннәрен белгәнсең,
Йонлы күкрәкле егеткә ачуы чыга башлады. Нәрсә булды? Яхшылап аңлатыгыз. Табын эченә бәреп керергә кем рөхсәт иткән сезгә, йолкышлар? Егет кулларын кыздан ышкындырып явыз итеп ысылдады. Абзыкай, силәгәең урынына тешләреңне төкрәсең киләмәллә. Заткнись. Бу хәтлесенә түзеп торырдай кеше түгел иде Сәйитҗан. Кызны җәһәт кенә читкәрәк этәреп, ялан аякка килгән ботинкасы белән егетнең аяк бармакларына басты. Теге аягын тартып алырга ымсынган мәлдә уң кулының кабыргасы белән муенына сукты. Бәрүе артык каты да чыкмады. Хәрбиләр әйтмешли, траектория кечкенә булды. Шулай да кул сугышында башлаучы отышлырак хәлдә була. Дошман муенын саклауга җигәрен сарыф иткән арада, уң аягының очлы тизе белән түбәнге корсагына төртеп өлгерде. Кызны куа килүче урынында калса да, авыртуданмы, гәрләнүдәнме ыңгырашып куйды. Мондый көтелмәгән очрашуларга сугышка әзерлекле реакциясе яхшы булса да, егет Сәйитнең җилкәсенә төртеп алудан уза алмады. Сугарга әзерләнгән икенче йодрыгына Сәйитнең тән сакчысы әскәр сикереп өлгерде. Күз ачып йомган арада куллары артка кайрылып бәйләнгән йөнтәс урышчы сусыл күзләрен усал акайтып кумда аунап ята иде. Барысы да тиз көтелмәгәнчә килеп чыкты. Шунда мантык кагыйдәләренә сыймый торган бер хәл булды. Рәхмәтләр укыйсы урынга кыз «Җибәрегез аны кабагәтләр, кыйнамагыз, ул минем егетем» дип шыр яра башлады. Ит яхшылык, көт явызлык шул була торгандыр инде дип уйлап, Сәйит Шибәркәй ягына борылса, телсез калып имәнеп китте. Каршысында заманында якын кешесе Римма кызы Марина басып тора иде. Ул аны зияратта Андрей Северцев белән бергә күргәннән соң очратканы юк иде. Үскән, үзгәргән, барыбер таныды. Марина, синме бу? Танысыңмы мине? Кыз исеме белән дәшкән кеше ягына карашын сирпеде, кирфекләре шап-шап ачылып ябылды, уйланып торды, зиһен дәфтәрен актарды. Дядя Саид башка сүз әйтә алмады. Нәрсә булды, аңлатып бирә аласыңмы? Кызның янына килеп терсәгеннән алды, курчак кирфекләре аска төште. Җирдә яткан адәм кулакларын торгызган иде. Юк, берни булмады, җибәрегез безне. Мин сезгә соңрак сөйләрмен. Йөзе җансыз, курку хисе канын сыйгайткан, акшар төсескә чыккан. Бу кәтүк белән биредә сөйләшүдән файда юклыгын аңлады Сәйит. Җибәрегез. Икесендә. Күрәсең, егетләр паханнары килеп җиткәнче, табигать җимешен үзләре тәмләп карарга уйлаганнардыр. Кызый шөлдерле булып чыккан, тавыш күтәргән дип фараз кылды Сәйит. Каралы син аны, кай арада үсеп өлгергән, инде кул астына кирерлек кыз булып җиткән. Сәйит күзен ала алмый Маринадан. Әйтерсеңләр, рәссамның мөгъҗизага ия каләменнән төшкән сын янында басып тора. Артык таза да, бетәшкән ябык та түгел. Аягына басып, кымнарын каккалап, ялгыш тузакка килеп кергән җанвардай акаеп карап торган егетнең хәләтен Сәйит аңлый. Мондый табигать бизәгеннән үз ирегең белән баш тарту ахмаклык булыр иде. Озын, төз гәүдә, төкле тураныкыдай нечкә бил, торнаныкы кебек йөгереп китәргә торган озын аяклар, алга чыгып тырпаеп торган күкрәк, килешле арт. Барысы да мәхәббәт өчен өлгергән җимешләр. Озын нечкә муены аккышны хәтерләтә, алтын сыман тыңламас чәчләрен артка бәйләп куйган. Озын кирфекләре ясалма тарттырган төсле өскә күтәрелеп тора. Шулай да табигать анабыз ифрат гакыллы шул. Бар шөһрәтен мөмкинлеген бер затта күргәзмә кылырга ашыкмый. Барча балаларына нигъмәтен тигезләп бүлеп бирергә тырыша. Татар белән яһуди каннары кушылуы җимеше булган Маринага рухи ягымлылык җитешми кебек. Артык нечкә иреннәре озынча йөзенә килешеп бетми. Күзләре сукыр кешеләрнекедәй бер урында катып калган. Кыскасы, кыз Сакманов фикеренчә әкияти матурлыгы белән әнә шул катып калган рәсемне хәтерләтә. Сәйит аны кичкенәдән белә, башыннан сыйпап үстерде диярлек. Ул аның акылына, таң калдыргыч матурлыгына сокланып, бәхет теләп яшәгәнен хәтерли. Әнисе Римма кызының тал чыбыгыдай төз, ак каендай сылу булып үсүен бер дә хупламый иде. Хатын кыз артык матур булырга тиеш түгел, чөнки андыйларны ират хатынлыкка алырга, өенә алып кайтып, түренә утыртырга ашыкмый, тәти уенчык кебек кенә кабул итә. Шаяра, хисләнә, вата, оныта. Тормыш алып барыр өченгә уртак ул хатын кыз кулайрак. Ул өй җиһазлары кебек, иренең үзенеке генә була. Шибәрләрнең бәхетле шәхси тормыш белән яшәгәне сирәк.
Маринам бәхетсез булачак. Матурлык белән бәхетле гаилә сыйыша алмыйлар. Үзара дошманнар ук булмаса да, алар пәкенең ике ягы. Римманың сүзләре аклана түгелме? Бала ата-ана тигез булган гаиләдә үсәргә тиеш. Марина бер дә җилбәзәк кыз, Миләүшә чәчәге булырга охшамаган иде. Матур гөлне кырау тиз ала диләр шул. Ничек ул 15-16 яшендә тәпләп әләмәтрәкләре кулына төшкән. Бәлки куркыту, өркетү, янау алымнары нәтиҗәседер шул хәлгә калуы. Табигый дәрте, һәлакәтле хисси хылкы шул юлга алып кергәнме Римма кызын? Бәлки Сәйид җинси мөнәсәбәтләргә искечәрәк карый торгандыр. Кызый матди яктан кыен яшәп, шарасызлыктан шул юлга тәгәрәгәнме? Кызның әнисе янып үлгәннән соң Сакманов Марина турында еш уйланды. Нарасы ятимә каршында үзен күпмедер күләмдә гаепле сизде. Әдәм баласы сәйер зат шул. Намус, виждан, бурыш кебек кулга тотып, капшап карап булмый торган нисби нәмәстәкәйләр күңелен кымтырыклый башласа, ул шунда ук үзен паклау, чистаруну юлларын эзли башлый. Әмәлен таба тәки, Маринаның сау исән әтисе бар. Нигә кеше өлешенә керәсең? Кайгыртсын кызы турында ата кеше. Бу фани дөньяда син соңгы гуманист дәрәҗәсенә төшеп, Лев Толстойлар кебек кыланмакчы буласыңмы? Качып кутылыр урын табарсыңмы соңыннан? Үз кызың турында ихластан кайгыртканың, акча күчереп торудан, институтка укырга керергә булышудан узалганың бармы абзыкай? Бәлки, ул да Уфа мафиясының җинси азгынлыгын канәгатьләндерү корбаныдыр. Булмас димә. Дөнья бу. Кеше күңеле мәңгелек табышмак. Ул язмышын тирән аң типкеле белән сизенеп, борчылып яши. Берәүне төшендә күрсәң, аның белән гамәлдә басмада сүзешкән тәкәләр төсле очрашып куюың ихтимал. Еш кына нәх шулай була да. Икенче бер затны очратасың килсә дә, таба алмыйча интегәсең. Аннары инде танымый да башлыйсың. Кыскасы, бу көтелмәгән күрешү Сәйидкә авыр, үкенечле тәэсир ясады. Хәзер Марина өчен сугышып, бәхәсләшеп яту җитди булмас иде. Шәхси насыйбына күнеккән, язмышына ризалашкан бугай кызый. Булай гына тәртәгә тибүе. Әтәштән качкан, ирләргә тезен ачкан. Сакманов кесәсеннән визит карточкасын алып Маринага сузды. Кирәк тапсаң шалтырат. Мин сиңа ят кеше түгел. Күзе белән артларыннан узатып калды да, стаканны тутырып салыгыз дигән әмер бирде. Күңелендәге моңны, күзләрендәге үтеп киткән яшьлек шаткыларын аракыда баса алмады. Бу сынау соңгысы булмаган икән. Шул көннәрдә үк урын алган дәхи бер вакыйга кара көннең кара күзе кебек йөрәгендә калды. Сакманов ират хурлыгының ашысын вә төшесен бер юлы татыды. Зөлфиясын күмгәннән соң ул шактый вакыт хатын-кыз затын жанына, тәненә якын җибәрмәде. Аларны каршы як җинесе буларак кабул итмәде. Вакыт шәрифләре тән ярасын төзәтсә дә, жан үрсәләнүен җиңә алмый икән. Тынычландыру даруы эчкән мәҗбүри хезмәттәге хәрби кеби эленке салын хыйрый бирде. Җигәре алыш-бирешкә, ширкәтнең абруен үстерүгә, дошманнары белән көрәшкә китте. Җитмәсә көннәрдән бер көнне хатынының якын ахиры Әлфия ярасы саркып торган канына туз сибеп алды. Эш бүлмәсенә көпә-көндез килеп керде. Килешле озын гәүдәсен киң каеш белән тарттырмасаң да, сылу нечкәлеге баштин ашкан билен, кеше күзеннән ирләр шалбарында яшерү ихтияҗы булмаган төз аякларын да үзеннән калдырмаган. Матурлык белән акыл идарә итә. Оста шахматчыныкы төсле һәр адым алдан уйланылып, расланып куелган. Дипломны кисәсенә салып, училищега эшкә урнашканнан соң, Мисхәтне бәхетле итәргә була кызый. Туй хакында киңәш табыш итәргә кергәндер. Егетне дә дәрвишлек туйдыргандыр дип фараз кылды Сакманов. Зөлфия җитми миңа, Сәйид Яруллович, диде сүзен башлады старосты. Кара күн тышлы урындыкларның берсен бәхетле итеп, исәнлек турындагы гомуми сүзләрдән соң. Килешле итеп көрсенеп куйды. Бу минутта олы җиһанда аның ихласлылыгын шик астына алырлык кеше табылмас иде. Әлфия, миңа булай да кыен. Син хиткерә керешкә бәгыргә тимә инде, диде бүлмә хуҗасы бай көз кебек уйшан гына. Җаным булай да пәрә-пәрә телгәләнгән. Һәр ниятен, хәрәкәтен, хисен зиһенгә буйсындыру сәләтенә ия, фил сөягедәй тиреле Әлфияне ярты юлда туктатып була торган түгел иде. Утлы күмерне әрәм итмәс, һич югында самавырын дөрләтер. Теләсә ни әйтегез, теләсә ни уйлагыз, куып чыгарыгыз, Сәйид Яруллович. Тик мин сезнең яныгызда үзгә хатын-кызны күз алдыма китерә алмыйм.
Сакманов әүвәл килешкәндәй булып башын селекте. Шуннан соң гына карышырга җөрьәт итте. Мине инде шундый карт дип саныйсыңмы? Бер нәрсәгә дә сәләтсез. Юкла, мине дөрес аңламадыгыз, диде Әлфия, зур сыры күзләрен пошиныкы төсле түгәрәкләп. Калган гомеремне адашкан ялгыз каз кебек каңгырап уздырырга тиеш дип саныйсыңмы? Үлем түшәгендә кашык белән су салырлык кешең булмаса, бик ямандыр ул. Әлфия, бу кешелексезлек булыр иде миңа карата. Мин барысын да аңлыйм. Минутлык назыгыз булуы да ихтимал. Сезгә әле чын-чынлап гашыйк булулар да бик мөмкин. Тик сезнең белән башка кешене күз алдыма китерә алмыйм, дип үҗәтләнеп, үз сүзләнеп кабатлады Әлфия. Күңелемне сискәндерерлек, йөрәгемне иләс-миләс китерерлек хатын-кыз очраса, беренче сиңа күрсәтермен, Әлфия. Кунак бикә үзенең тирәнгә кереп киткәнен аңлады. Аның ни хакы бар ир уртасы кешегә киңәш биреп, акыл-нәсихәт сатып утырырга. Килүнең максаты үзгә. Йомышыңны үтә дә ышкын, үзе тәкъдим иткәнче. Йөзенә кызыллык типте. Сакманов Әлфиянең сүзләрен җитди кабул итте. Борылмалы-сыгылмалы биек кәнәфиеннән кискен күтәрелеп, шүрлектән бер китап алды. Зөлфия миңа бик күп шагыйрьләрне ачты. Шулар арасында Хәсән Туфан бар. Бер өзек укып күрсәтим әле үзеңә. Әйткән идең, әгәр сөя калсаң, миннән башка берәр бүтәнне сөй, бары тик миннән яхшыракны. Сөймә ләкин миннән түбәнне. Яшел Үзән кызы табигый ки бу шигырь белән таныш түгел иде. Мәгънәсен аңлады. Аның тәртибенә төрттүрү дә бар иде кебек. Әйткән идең шигыренең дәвамында. Урысларда шит монастырьга үз кануннарың белән килмә дигән акыллы мәкаль яши. Телне тыя белергә өйрәнәсе бар. Бүлмәдә бер мәлгә тынлык урнашты. Икесенә дә ничектер җайсыз булып китте. Сәйит кунак кызының истәлек хатирәләрдән башка үзгә эше барын сизенә. Ике бөртек кайнар яшь агызы өчен бер-береңне борчып йөрү заманасы түгел. Әлфия гызырын тәрәзәгә карап әйтте. Мин сезне, Сәйит Яруллович, туйга чакырырга килгәнем. Уялып куйганда әйтте. Бик шәп, Әлфия, кылны 40-ка ярыр чагым булса да, туйыгызда ахыргаcha утырырмын. Шыгымнарын күтәрешермен. Мисхат белән синнән дә якын кешеләрем күп түгел минем. Шул ук кичне Сәйит гөнаһ шомлыгына каршы аяк киемнәре кибетенә сугылды. Оппак чәчле, шим-кара озын кирфекле, шактый килешле гәүдәле ханым аны күптәнге танышыдай йылмаеп каршы алды. Дөньясын онытып, туфли сайлашты. Аяк киемнәре җитәрлек булса да, итәгатьле кибетче теләгенә буйсынып, малын сатып алды. Ә үзен кафега дәште. Рәсми булмаган чакыру кабул ителде. Хәтта эш сәгате беткәнне дә көтеп нитеп тормадылар. Шәйханәдә озак утырмадылар, аягүрә каһвә эчтеләр дә урамга чыктылар. Сәйит уйланып, тәшвишләнеп калды. Ханымны өенә чакыру уе юк иде. Ташлап китеп тә булмый. Шибәрлеге, шаялыгы да бар шайтанның. Әйдәгез киттек, диде ханым. Узып барышлый гына дигәндәй сизелер-сизелмәс кенә Сәйитнең терсәгенә кагылып. Исемең матур икән, диде игелек хуҗасы уенны кабул итеп. Күзе ак муенының шәш белән капланмаган өлешенә кунып алды. Миңа ихтибарлы булугыз өчен рәхмәт. Сезгә игезгә бергә кайтырга ярамаса, миңа киттек. Зыялы кешеләр булай гына аерылышмый дип ишеткән идем. Әйдәгез минем фатирны күреп чыгыйк, диде Сәйит, икеләнү шөбһәләнүләренә нокталы өтер куеп. Гомер буенча шундый итәгатьле мәрхәмәтлелекне көткәндәй матур апа бик тиз ризалашты. Өйдәге нигъмәтләрдән бергәләп өстәл әзерләп, шампан шәрабын ашып, кәеф сихәтне күтәреп, арадагы читенсенү сызыгын алгач, Сәйит әрсезләнеп китеп, дөнья бизәген тизенә утыртты. Муенын иреннәре белән кытыклады. Вакыйганың мондый борылыш алуына ханым каршылык күрсәтмәде. Ирнең җилкенсенүен хәерлегә юрап, шишенә үк башлады. Бу гамәли шөгылен зур осталык белән тиешле югарылыкта үтәвенә игътибар итте хуҗа. Ашыкмыйча, тәҗрибәсез яшьләр төсле каударланмыйча, үз кадерен белеп кенә кымарзы йон күлмәген салып, урындык башына элде. Кырыйлары чиккән, кыска эчке ефәк киеме тәненә сыланып, шактый алга чыгып торган күкрәген кысып, шәрехләп тора. Анысын тәненнән аерып алырга ашыкмады. Шуннан соң кунакбикә реклама рәсемнәрендәге төсле озын нечкә тәпиләрен берәм-берәм тәбәнәк кәнәфи читенә куеп, өстән ачыла килгән аякларының бар рәвешен күрсәтә-күрсәтә, тыгыз кара оегын түгәрәк төргәк ясап аска шудыра башлады. Җитлеккән кабак кебек йомры артын
уелып кергән билен, бөгелгәч, тагында алгарак авышкан мул күкрәген, үзгә йомшак сыйфатларын буялган тыгыз иреннәре бизи. Кыр кәҗәсенеке кебек гаҗәпсенгән күзләре ятакта, шишенмичә үзен күзәтеп яткан ир ягында. Тәне белән мактанырга хакы бар иде сатучы ханымның. Үзенә карату, ул гына да түгел, буйсындыру, кыздыру, jinsi кытырту алымнарын яхшы белүен яшерми. Сирәк ират баш тартыр иде мондый табигать бизәгеннән. Сәйид белән шул мизгелдә әллә ни булды. Бүтән барлыгы, жаны, тәне белән бүген бу шибәр фахиша белән йоклый алмасын. Үзен көчләргә кирәк түгеллекне аңлады. Әлфия белән булган сөйләшүдә кышның зәһәр җиледәй сөягендә утыра. Теләсә кайсы итәк астына шуму көненә калдыңмы, абзый? Туфан шигырен исеңә төшер. Үзенә игътибарны алмыйча мыштым гына шишенеп, юрган астына иркәпеси баласыдай шума белгән Зөлфиясе сихерләдеме, әллә ханымның юха йыландай боргалануларын, үтә профессиональ кыланышларын кабул итә алмадымы? Ул хәтлесен шайтан белсен. Тик хуҗаның уяна башлаган дәрте җилгә тарган шәм кебек сүнде, сүрелде, шинде. Хәзер киен, диде Сәйид кырыс кына, ятагыннан күтәрелә. Мондый борылышның сәбәбеннән ирнең рухи мәгънәви халәтеннән хәбәрдар булмаган ханым бу сүзләрне үзенчә аңлады. Күлмәкне генә кисәм җитәрме? Үзең шишендерергә яратасыңмы? Теге анекдоттагы грузин кебек. Ниткән грузин ул тагын. Ханым үзе шишенгәч грузин карап торган да әйткән ди. Одевайся и сопротивляйся. Сәйид мәзәк кабул итәрлек, шаяртып утырырлык хәлдә түгел иде. Мин бернинди грузинны да белмим. Чагыштыруың өчен барыбер рәхмәт. Үзен аңламаганга ашуы күкерттәй кабынса да, ир үзенең тупас дурфакланырга хакы юклыгын бәяләрлек хәлдә иде. Ханымның ни гаебе бар? Эссе мунча токтасыннан бүселеп чыккан нарат шәердәй үзең бәйләндең. Өеңә алып кайтып, шәраб эчердең. Ул үзе аңлаганча, алар мөхитендә кабул ителгәнчә, сиңа ярарга тырыша. Хуҗа аягына басты. Сеңлем, гафу ит. Шулай килеп чыкты. Син миңа ашыйсың. Һәммә җирең килгән. Тик мин бүген туарыла алмыйм. Хәзер генә исемә төште. Нәкъ менә сәгать 9-га башка кешене чакырган идем. Хәзер килеп кирергә тиеш. Склероз. Сакмановның ялганы җылытылган кичәге аш кебек тәмсез килеп чыкса да, кара күлмәк өстенә яткан ак җеп булса да, ханым озын муенга утыртылган ак башын аңлагандай итеп какты. Тавыш җанҗал күтәрергә исәбе юк иде. Ир ягына борылып карамыйча, мышный киенде. Шундый гүзәл тәннән баш тарткан иргә ашуы килү табигый иде. Зата чыкмасам үпкәләмәссеңме, диде ир, кирәкмәгән эш кылып тотылган гаепле кешедәй. Миннән матуррак, яшерәк хатынны көтәм дисең ич, диде хатын көзге каршында кәттәләнә башлады. Юри озак маташты, иркенләп бизәнде. Хатын кыз бурычлы калмас. Син бик шибәр, Люда, дип сүз катырга кирәк тапты хуҗа, киренке тынлыкны кисеп. Минем әтияне кушкан исемем Лида. Күптән түгел генә исемемне мактап килгән идегез. Ярый инде, сезгә ошагач шулай атагыз, диде кунакбикә, улы көзге каршында гәүдәсен уйнатып. Комодтан бөрүш акча алып, санап, карап та тормастан Лидага сузды. Уят иде аңа барыбер. Алыгыз, юлга кирәк булыр. Шитил акчасы янымда юк. Ханым өр-яңа кәгазь тамгаларны ушына юмарлады. Ул да хирыслык күрсәтеп шутлап маташмады. Тир түгеп алган хезмәт хакы түгеллә. Мин валютный түгел, абзыкай. Монысы да бата. Бик күпләр интеккән серле йозакларны үзе ачып, таш мәйданга аяк баскач, борылып соңгы сүзен әйтте. Врачка күренгәч кирәк булсам эзләп табарсыз. Кая эшләгәнне беләсез. Сезнең ярдәмчегез мәрхүм Фердинанд хатын кызны былай гына ышкындырмый торган иде. Чао, Сәйид Яруллович. Ханымның әйткәннәреннән тораташ булып телен йотып катып калган Сакмановның колагына тимер үкшә тавышы иңде. Дың-дың, тык-тык. Әйтерсеңлә тукран туң агачны томшыгы белән тишә. Тавышы бәгыргә килеп кадала. Я Хода, җир шары һаман бер үк кояш тирәсендә әйләнә. Адәм баласы да. Игелек хуҗасы ширкәтенең исемен аклады. Әлфия белән Мисхәтнең шатлыкларын уртаклашып туйда катнашты. Икесенә дә җылы туннар бүләк итте. Әлфия бүген ак күлмәктән Голливуд артисткаларын бусагадан бәреп егарлык матур иде. Сакманов туйда иң кадерле мехман. Мадди киләчәкләре кемнән торганын чамалый хәйләкәр кызый. Сәйид янына йөгереп килергә дә вакытын таба. Пар сандугачлардай гөрләшеп, бөтен дөньяны көнләштереп, озын-озак яшәгез, диде Сәйид, теленә килгән купшы сүзләргә гаҗәпләнеп.
Әлфиянең алсу яңагына иреннәрен тидерү рухын күтәреп җибәрде бугай. Ни әйтсәң дә, самими табигый гүзәллек каршында адәм баласы көчсез, матурлык яшәгәндә кешелек юкка чыга алмый. Бит эшенең икенче ягын үбәргә куйган Әлфия тауфиклы песи булып кылануны кирәк тапмады. Анысы миннән торачак, Сәйит Яруллович. Шул арада яннарына ак күлмәгән муенына бизәкле ефәк тасма белән ныгытып куйган бәхетле Мисхәт килеп җитте. Әлфия, башка кунакларны да онытма. Көнләшәсең мәллә, абзыкай. Сәхнәгә кабат чакырылган артист кебек Мисхәт озын кулларын күкрәгенә куйды. Сезнең өчен җаным жәл түгел, Сәйит Яруллович. Әлфия, ул башка. Ул җанымнан да кадерлерәк. Харунның да каруны инде үзең, Мисхәт, дип егетнең кулын кысты. Безнең заманда җанның пыты бер тиен торганны беләсең дип уйлыйм. Кешенең дә. Син моны аңларсың. Соңрак. 6-нчы бүлек. Инсанлыкка яз, яшьлек, иртәнге сафлык хакында беренче хәбәрне иңдергән Умырзая чәчәгенең гомере тарих өчен бер мизгел генә булса да, аның исемен йөртүче ресторандагы вакыйганың кайтавазы шактый озакка сузыла. Тишекле тәңкә җирдә ятмас. Җаваплы даирәләр хәлне куерталар, башка җинаять белән бәйлиләр. Салих Гаяровның бу хактагы тәфсилле сөйләмен, лаф ыруын Сакманов яхшы хәтерли. Барысы да күз алдында. Үзе катнашканнан да булайрак йөрәгендә калды. Полковникның болытларын ясалма куерта белүен кире чигергән очракта да өч дустның хәлләре шактый хөртиләнеп китәргә мөмкин иде. Салих дәдәләре булмаса. Ут нәгърәсен Александр Матросовлар кебек күкрәге белән каплап тормаса. Икенче көнне Гаяровка ашыгыч эшләр бүлегеннән Умырзаядагы хәл-әхвәлләр турында белешмә кертәләр. Ул алдындагы кәгазьләрне ваимсыз гына караган була. Хукукый хакы булса да, бу фәтвә белән кызыксынган кеше икәнлеген сиздермәскә, чырайында битарафлык сакларга тырыша. Өстәмә мәгълүматлар таләп итәргә ашыкмый. Сакланганны үзем саклармын дигән Тәңребез. Шашкын күзле шибәр егет җан тәслим кылган булып чыкты. Ифрат уста мәргән кулына эләккән, бишара. Ике кургашның берсе йөрәккә кергән, икенчесе корсакны сайлаган. Пуляларны тапканнар, нинди коралдан чыкканнарын ачыклаганнар. Сакмановка ыргытылган хәнҗәр юкка чыккан. Сәйит тәкъдим иткәнчә, җинаять кылынган кеше каны аккан урынга, ягъни кунак-кунак уйнаган җиргә барып, таныклыгын күрсәтеп, үзе тикшерү сорау алып йөрү юлыннан ул баш тартты. 7 кат үлчәп, алдын-артын уйлап эш итәргә булды. Ашыгу, кабалану, борча тотканда гына бата. Біраз тынычланып, күңелен тупсага утырткач, иң әүвәл үз бүлегенең турыдан-туры җитәкчесе министр урынбасары янына кирип китте. Чырайына хәсрәтле кайгыртулы төсмер чыгарып, "Әскәр Әлмиевич, кичә күңелсез хәл булды әле. Умырзая ресторанының хуҗасы Ленар Дин Мөхәммәтовны атып үтергәннәр. Кичке сәгать 6-ларда" дигән белдерү ясады. Ул шәхси ресторанмыни дип сораган булды урынбасар, кәнәфиенә җайлабрак утырып. Бу җинаять турында ул инде хәбәрдар иде. Министрның хуҗалар яныннан кайтып җитүен генә көтеп утыра. Яңалыкны аның авызыннан ишетергә тиеш. Салих төлкенең атасы. Шундый икән шул. Мин дә бүген генә белдем әле. Анда ризыкны бик яхшы әзерлиләр. Балык ашлары төрледән диләр. Дөрес микән? Гаяров канның шәнчи бармагыннан миенә, күзләренә күтәрелүен тойды. Безнең кичә шунда типтергәнне белә микәнни? Тикшереп карау гынамы? Әллә дөресен сөйләп бирергәме дигән шайтани фикердә узды башыннан. Юктыр, эш пышканнан гына сөйләнүедер. Бәлки кыткы салуыдыр. Җибеп төшәргә ярамый. Юкса бетте баш, калды муен тырпайып. Синең башсыз муеның берәүгә дә, хәтта хатыныңа да кирәк булмас. Бердә ишеткәнем юк, дип мыгырданды ул тавышына рәсмилек рухы өстәп. Бу эшне алып баруны үземә тапшырсагыз, кызыксынырмын. Бәлки ашатып та чыгарырлар. Син анысын булдырырсың. Катилне эзлисе урынга шунда ашап-эчеп ятарсың бер-ике атна. Син кырсагыңның күңелен күргән арада үтерүче гарәп әмирәтенә барып җитәр. Урынбасарның шаян төрттүрү алымына күчүен Салих хуплады, яхшыга юрады. Җил дә ул читләтеп үтте дигән сүз иде бу. Димәк, ул артыгын белми. Ирлек сыйфатлары гәүдәсенә, йөзенә чыгып торган пышмаклары текә иякле Гаяровны ярата иде Әлмиев. Абыйлары белән дус әшнә яшәде, ярдәм итешеп үстеләр. Хәзер алар нәселен сәхнәдән кысырыклап чыгардылар дип кенә, энеләренә мөнәсәбәтне үзгәртү
кешелекле булмас иде. Дөнья күләсә, бер әйләнә, бер баса. Үзен лаеклы ялга затсалар, кирәк булыр әле. Бик күпләр түрәлекләрен мәңгелеккә санап, киләчәкләре турында уйламыйча харап булалар. Бакчасына ашлама, тире силтергә машина сорарга түгел, зурлап күмәргә дә дус иш калмаган кәкре сыйракларны күп белә Әлмиев. Бурыш алып, дуслыкны югалтма. Бурыш биреп, дошманны арттырма. Бүлмәдәге тынлыкны Салих үз файдасына борырга булды. Министрга үзем кирип доложить итимме? Орынбасар уй дәрьясыннан арынып, юан бармагын пистолет көпшәсидә ясап, өскә күтәрде. Урысларда атаңнан алдан утка кирмә дигән әйтем бар. Дөресен әйткәндә, Гаяровның министр алдында басып торырга теләге зурдан түгел иде. Булай гына әйтүе. Яңалыклар булса миңа хәбәр ит. Кемнәр гаепле дип уйлыйсың? Министр урынбасары озынча бүлмә буйлап йөренеп алды. Олы гәүдәнең авырлыгын үстенә алган паркет идән салкын кар төсле ыңгырашып куйды. Мафияның бер-берсеннән үч алуы, байлык бүлешүе дип уйлыйм. Гадәти разборка. Син дә Җәүдәт Габдуллович кебек бар нәрсәне мафиягә сыларга торасың. Бу иң җиңел юл. Очраклылык, ялгыш ату, көнчелек, бурыч түләмәү, хатын-кыз бүлешү кебек нәрсәләр бар бит әле. Мәсьәләгә киңрәк карарга, кылачлырак уйларга өйрәнергә кирәк дип, идән такталарының елауына игътибар итмичә, яшь буынга әхлак-әдәп кагыйдәләрен кызганмыйча өләшүен дәвам итте Әлмиев. Шынында исә бу юшештә заманында Җәүдәт Габдуллович кулга алырга рөхсәт сорап кергән әһелләрнең катнашы булуында 1 грамм шиге дә юк иде аның. Министр урынбасары яныннан чыккач, Гаяров үз бүлмәсенә күтәрелмәде. Халык хәтеренә Ширек күл яманаты белән кирип калган бакчага төште. Үзе генә каласы килүе табигый. Полковникка тынычлану, уйлану өчен вакыт кирәк иде. Рестораннан алдан чыгып китеп дөрес эшләнгән, прямо-таки ак сакаллы карт булынган. Тегене Ваһаповның тән сакчысы шәпәгән булырга охшый. Хәнҗәрне дә үзе белән алырга өлгергән булса кирәк. Кухня работниклары алып яшергән булуы да ихтимал. Наганын шунда ташлап калдырган булса, ресторан хезмәткәрләренә сылап булыр иде. Юк, үтерү һөнәрен сайлаган әдәм бер кайчанда коралына хыянәт итмәс. Ул аңа язучының яраткан каләмедәй газиз була. Бит әле коралда бармак эзләре калу, аны номеры буенча эзләү ихтималы турында онытырга ярамый. Гадәтенчә, үзен тайгак юлга сөйрәп керткән Ваһапов белән Сакмановны туйганчы читтән торып дөмбәсләгәннән соң, полковник үз-үзенә тәнкыйть белән карау кимәленә күтәрелә. Йөрәгенә шик-шөбһә, шөлләү үтә. Обырның күзе күрмәсә дә, күңеле тоя. Яшерен батырын түгел, хаталанды. Шит суда ят кимә белән йөзү яхшырак дип, ул салмыш ханымнарның күңеленә охшаган берсен биергә чакыра. Тегесе разый була, ак кайнар кулын җилкәсенә, түшен күкрәгенә якын куя. Куллары йомшак, күкрәге мул, теле тутый кышныкыдай татлы. Тансы сүзенең килеп чыгышы, нәсел-нәсәбе ягыннан татарныкы булуы хакында Гаяровның Сәйит башын катырганы бар иде. Тансы тансыктан алынган. Ягъни син кычаклашып биергә, парлап селкенергә үзеңә тансык кешене чакырасың. Гәүдәсе тулы булса да, җиңел хәрәкәтле иде ак шәчле, ак тәнле, ашык җилкәле тансыгы. Гаяров кебек кара кушкыл тәнле, җитди яңаклы ирләр ак ханымнарга тартылучан була. Кавказ мәмләкәтләренең Рәсәй чабуына ябышып ятуының төбендә базар, сату алу мәнфәгатьләреннән тыш, менә шул төрле кавемнәрнең үзара гамәли җинси тартылуы да әһәмияткә иядер әле тикшереп баксаң. Кыскасы, хатын таза бәдәнле, үзен үтә дә ышанычлы тотучы, аксыл сыры килешле кәчтүмле ирнең чакыруын бик теләп кабул итте. Бираздан кулларын ялгышып кына җилкәдән муенга күчерде. Дәртле көй күңел тәсбихләрен урынына утырта, дөнья мәшәкатьләрен, иртәгә туачак кайгы хәсрәтләрне оныттыра, ипләп кенә сөйләшергә, аңлашырга җай тудыра. Бик тәмләп, тормышның кадерен белеп гүләт итәсез. Менә без эш җитлеккән буйдак, сезгә карап сыкланып, арагызда утыра алмауга көнләшеп яшибез дип, ханымның үтә күренмәле колагына җим сала башлый мут ир. Җәтмәләргә күбеләгеп тә исән калган хәйләкәр балык булып чыга ханым. Җибетелгән борчакны йота, кармакны төкерә. Кызык, дүртегездә өйләнмәгән яшь егетләрмени? Шулай килеп чыкты инде. Гомергә буйдаклар булып калырга карар чыгардык.
Хатыны янында утырып, җиңеннән тартып тормаганда, ирләр гел ялгыз дүдәкләр булып чыга түгелме? Салих сүзне җайсызрак башлап җибәрүенә үкенә, фикер җибен үзгәрәк юлга чыгарырга тырыша. Туган көнне билгеләп ятасызмы? Бик килештереп, шартын китереп утырасыз. Алай-былай сезнеке түгелдер бит. Хатын Салихның әрсез күзләренә, эре тарттырган арыш оныннан пешерелгән кыймактай тупасрак иреннәренә, яңакларына зәңгәр күзләренең яктысын сирпи дә, яна туры җаваптан каша. Сез әллә милициядә эшлисезме? Яхшы сорау. Ни өчен алай дип уйлыйсыз? Сорауларыгызда просқа тартым. Каян, кая, ник, ни өчен? Әдәм белән һавада шулай танышканнар дип язалар. Аларны күргәннәр күптән үлеп беткән булса да, шул әкияткә шанасы килә. Кешеләр хайваннардан аермалы буларак сөйләшеп таныша. Шуңарда үземне артык гөнаһлы санамыйм. Җавап бирәсегез килмәсә, көчләү юк, гафу итегез. Ханым үпкәләргә һич йынмый. Үзе дә ашыкламыш сорауларны ярата икән. Үзегез нәрсә белән шөгыльләнәсез? Дәүләт сире булмаса, игътибар итегез. Мин кайда эшлисез дип сорамыйм. Азрак эшләп, күбрәк ләззәт алу турында хыялланып яшәүче бәхетсез бәндәләрнең берсе инде мин. Дусларыгыз да шундыйлармы дип белешергә булды ханым, Салихның гәүдәсен үзенә тартуына катгый карышмыйча. Без гамәли шөгыль төрләрен туктаусыз үзгәртеп яшәргә тырышабыз. Аңлашыла, сез бер кайда эшләмәсәгез дә рәхәт яши беләсез дигән нәтиҗә ясады ак фәрештә. Тормыш ләззәтеннән баш тартмасак та, без алай ук яши алмыйбыз шул. Я вакыты җитми, я башка ягы килеп чыга. Бүген дә әле сезнең биредә ял итүегез турындагы хәбәрне сайыскан китереп җиткергәч, 40 эшне ташлап 40 якка бирегә йөгердек. Ярый әле көйе озын булды. Рәхәтләнеп сөйләшергә, аңлашырга мөмкинлек бирде. Сезгә төрттүрүм түгел иде, зинһар үпкәләмәгез. Холкым шундый инде. Ирләрнең күз явын алырлык шибәр кыз хатынга барысы да гафу ителә. Салихның тупас кочагында үзен өендәгечә яхшы хис итә башлаган ак тәнле, ак чәчле җаниясе шытлыкланырга булды. Мин үземне матур дип санамыйм. Карагыз әле безнең кызларга, нинди гүзәлләре бар араларында. Ханым пумаладай чәчле башын мәҗлес гөрләгән якка борды. Озынча муенының җилкәгә килеп тоташкан борылышы Салихның кытыршы ирененә якынлашты. Акыллы уйлап өлгергәнче, тиле эшен бетерер дигәндәй, полковник бәйдән ышкынган кымсыз авызын ак тәнгә батырды. Кайнар сихәтлек бөтен тәненә йөгерде. Ханым эреп, җибеп төшмәде. Кискен хәрәкәт белән муенын иң башын бәйләнчек ир тузагыннан азат итүне хәерлегә санады. Тынсыз калып, зәңгәр күзләрен Салихка текәде. Бер мәлгә Салих үзе дә югалып калды. Хата үтергеч булмаса да, күңелсезлек тудырырлык иде. Әмма дә ләкин каршы як хәзерлекле булып чыкты. Ханымның «Фу, какой нахал» дип әрләве әрсез ирнең гамәлен хуплауга тиң иде. Полковникның эшенә җылы кирде, теленә җырлыгы кайтты. Мафиозник Сакманов бит аны Шаяров дип йөртә. Юкка түгелдер. Бердә борчылмагыз. Мин үпкән төшкә шуан чыкмый. Шифалы. Эшендә шәрәп кайнаган ханым җитдилек боразнасын ахырга чалып чыга алмады. Авызын турсайтырга җыенган җиреннән кычкырып көлеп җибәрде. Гаяровның карасу йөзе хатынның күзләреннән иңгән зәңгәр нурлар көлтәсе эчендә калды. Без киләчәктә очрашырга тиеш. Язган булса, диде ханым, басылып, тыйнакланып китеп. Яздырабыз аны дип вәгъдәдән калмады полковник. Исемегезне дә ишетү бәхетенә ирешеп булмас микән? Сез күпне телисез, иптәш кем? Теге кыланышыгыз өчен гафу ит, исем фамилияне чыгарып сал. Музыка күптәннән туктап, биючеләр һаман кочаклашып басып торалар икән. Ханым аңына килеп, Любовь Сергеевна булам мин дип урынына ашыкты. Мәҗлестәшләре аны кул чабып каршы алдылар. Олы орыштан җиңеп кайткан Жанна Дарк диярсең. 7нче бүлек. Сакмановның тырнаклы зиһене истәлек хатирәләрне кайтара торды. Энесенә караганнары иң авырлары иде. Баскычта бер дә юкка тукмалганнан соң беренче мәлне кызулык белән авыртуны артык сизмәсә дә, алдагы көннәрдә Рафаэль үзен начар хис итә. Тәне кызыша, кабырга янтаулары әрни, ұша сөягенә чаклы сызлый. Гәрләнүдән жаны тетрәнә. Татарның баш каласында шулай каршы алсыннар әле үзеңне? Урамда очратсаң да котың алынырлык гориллалар тиктималдан изеп ташласыннар инде. Ватаны каршында берәр гайбе булса, рәнҗемәс тә иде. Дөрестлек эзләп,
ата-бабасының тарихи җиренә аяк басты кеше һәм шундый дәрәҗәдә кабул итү. Сәйит эштән кайтканда энесе чалкан яткан килеш, мишәрен әйтмешли путалакка багып тынсыз өнсез авыр уйлар дәрьясында йөзә иде. Сакманов аның хәләтен аңлады. Рафаэль, әллә чынлап та чирләп киттеңме? Кай җирең авырта? Үпкә күңелне кимерә абый. Ата-баба туып үскән изге, газиз туфрагыма кайттым. Кунакчыллыкның югары үрнәгендә кабул ителдем. Патшаларча кабул итү оештырдыгыз. Сәйит үзен бу очракта хаклы санаса да, Магаданлының рәнҗеп сызланып бимазалануын гафу итә. Аңа бер кадәр оят. Вакыты шундый матавыгы никәш. Аннан килеп, туганнар бер-берсен танып белергә тиешләр. Аяз көнне яуган боз шикелле килеп төштең. Син абый укыган кеше, әйт әле, нәрсә ул ялган, нәрсә ул шын? Минем өчен чипчи ялган кем өчендер шын булырга мөмкин түгелме? Бу фәлсәфи сорау. Аңа җавапны бик күп акыл ияләре эзләп тә берсенең дә канәгатьләндерерлек аңлатма бирә алганы юк, диде игелек хуҗасы. Мондый фикри борылыштан бер кадәр сагайып калып, башына катырак тундырмадылар микән теге мөртәтләр? Шундый гади сорауга да җавап тапмаймыш. Әдәм көлкесе. Минем йөрәгем буш. Мин берәүне дә яратмыйм. Кешелекне дә күрә алмыйм абый. Егетнең башына катырак эләктергәннәр бугай шайтан таяклары, ышкынмасын тагын. Миңа шул гына җитмәгән дип янәдән уйлап алды Сәйит. Каян килә сиңа шундый күңелсез уйлар? Син әле яшь, гомерең алда. Һәм менә табигатьнең тажы булган кешене күрә алмавыңны аңламыйм. Рафаэль урынына турып утырды. Әдәм баласы бик ямсыз бит. Эт, дуңгыз аңа караганда матуррак. Алар дүрт аяклы. Эт йорт саклый, дуңгыз тәмле ит, ветчина, салы бире. Кеше аңардан ни файда? Алай укшай артма инде Рафаэль. Мондый көфер сүзләреңне Алла ишетсә, үпкәләр. Үзем өчен мин үзем Алла. Дөресе мин ялгызлык, сирле дөнья Алласы. Улы галәмдә мин үземне барысы тарафыннан да ташланган, кирәксез бер җанлы йомышка кебек сизәм. Сакманов дини кеше булып, ислам тәгълиматына сукырларча табынмаса да, Тәңре белән бил алышуны, аңа тел теш тидерүне хупламый иде. Инсан кемгәдер нәрсәгәдер ышанырга тиеш. Халыкка, җәмгыятькә, хәтта гаиләләренә сукыр бер тиенлек файда китермәсәләр дә, үзләрен күкләргә чиеп болытлар җилкәсенә утыртып куйган фәйләсүфләр, шагыйрьләр турында укыганы бар иде. Бу йөнтәс аяклы, ясалма тешле, олы миңле, кыскарак буе һәм яшерәк булуы белән генә Сәйиттән аерылып торган егеткә каян килгән мондый кизәнү, кәпрәю, тайшану? Бу фикерләре үз башында туганмы? Башка берәүне кабатлыймы? Каяндыр укып, шуларны үз фикер итеп уч төбенә утыртамы? Бары бер сәйер егет. Каян килгән сиңа шундый өметсезлек, рухи бушлык? Мондый халәт үтә ул. Заманында мин дә дөнья үзәгендә торам. Һәр нәрсә миңа бәйле дип уйлый идем. Ашы тормыш дөрестлеге бу хыялымны шәлпәрәмә китерде. Төн караңгы, аның артыннан таң килә. Син ишеткәнсеңдер, минем хатынымны үтерделәр. Балабыз туа алмыйча калды. Мин мәңге ялгыз бер үзем бу җаһил дөньяда. Тирә-якта караңгылык, бузлык, кругом ялган, алдау. Мин берәүгә дә ышанмыйм. Горкиның бер каһарманы яхшы кешеләр ялган акчалар кебек сирәк очрыйлар дигән. Димәк, алар аз булса да бар. Яхшылыкны күрә, аңлый, көндез чыра, төнлә шәм яндырып булса да таба белергә кирәк, Рафаэль. Былай яшәп булмый. Шактый үзак сөйләшеп утырды ул кичне яңа табылган, рухы төшкән, өметсезләнгән, тәмам мәюсләнгән энесе белән Казан мафиясе башлыкларының берсе. Табигаты белән аумакай, тотрыксыз, исәп-хисапсыз тәэсирләр, хисләр дөньясында яшәүче кеше икән Сакмановларның Магаданда үрчегән нәсел-нәсәбе вәкиле. Андыйлар өчен дөнья ак белән кара төсләрдән, күк белән җирдән, ут белән судан гына тора. Хисси кешеләрнең күңеле әрнүшән, михнәт, җафа чигүшән, тиз яраланушан була. Ул гомере буенча дөреслеккә юл эзли, әмма кичерешләре артыннан үрелеп баруы сәбәпле баштан ук очсыз тыкрыкка кирип китә. Якыннарына үзенә кайгы хәсрәт китерүдән уза алмый. Сөйләүнә караганда Рафаэль урта мәктәпне тәмамлагач, элемтә техникумында укый. Булачак белгечен ошатмыйча аны ташлый.
2 елга якын җирле югары уку йортының филология факультетында белем исти. Хакыйкать эзли. Төпченүчән кешеләрне бер чорда да яратмадылар. Институттан куула. 2 тапкыр гаиләле булып та караган икән Сәйитнең энекәше. Бу тарафтан абыйсын куып җитә язган. Беренче хатыны казак кызы Рафаэльне 2 айдан сәбәбен дә аңлатмыйча ташлап киткән. Хуҗабәк утырып илаудан ары китә алмаган. Икенче хатыны шул якта туып үскән Татьяна иренең кешенең жаны үлми, җимерү минем хыялым кебек сөйләнүләренә игътибар бирмичә, Сахмановлар нәселенә шем кара чәчле бер малай, сыек зәңгәр күзле, оппак чәчле бер кызый бүләк итеп, философ ирен өеннән куып чыгарган. Ирак сахрадагы гаскәрнең җиңү хәбәрен алып килгән чапкынчыга нисбәтән ул мондый әмер биргән диләр. Мавр үз бурычын үтәде, Мавр теге дөньяга китәргә хаклы. Белемсез, фатирсыз, акчасыз Рафаэльнең күңел түрендә, шуар йөрәгендә Татарстан тарафларына юл тоту нияте туа. Ирак туганнарыннан ялкынлы чакыру алган сөйкемле сөяк кебек тиз генә җыена да, бердән бер байлыгы, өмете, алтын коелмасын кыстырып, олы юлга чыга. Әвәл әтисенең туган авылына кайтып төшә, пәйгамбәрнең иңүен берәү дә көтмәгән булып чыга. Татарча бөтенләй диярлек сөйләшә алмаган, хылкы фигыле шактый сәер ир авыл җирендә озак яши алмый. Артык якын туганнары калмаган. Сәйитнең адресын юллап, бик теләп, күчтәнәшне Казан каласына озаталар. Соңрак авылдан килгән икенче туганы Рафаэльгә үз мөһерен сукты. Сәер бәндә, таракан кебек яктыдан каша, гел тыныч пышмак изли, бер эшнең рәтен белми, ашауда әллә кем түгел, салып бирсәң эчә. Үзе эзләп йөрми, бердән бер яхшы гадәте шул. Туганнар җыелышып киңәштек тә, сиңа җибәрдек, ачуланма. Шәһәр зур бит, сыяр әле шунда ул гына. Шәһәр зурын зур анысы, сүз дә юк. Мәгәр дөньяның иң олы каласында да һәр кемнең яшәү урыны, ятагы булырга тиеш шул. Ходаның хикмәте. Ничек кенә булмасын, Сәйит аның турында кайгыртырга, тормышын сипләп җибәрергә бурычлы дип тапты үзен. Кызганды. Шул хәтлесенә дә игътибар итте Сәйит. Яшәеш, галәм, йолдызлар, дөрестлек һәм гаделсезлек турында сөйләшергә, шәхси фикерен әйтергә яратса да, Рафаэль язмышын каһәрләми, зарланмый, хатыннары хакында да яман сүз ышкындырмый. Бу сыйфатын Сахманов хуплады. Ялгызлыкка омтылуын, гомер йомгагы өчен эзләвен ошатмады. Бузыклык, фәхишлек үзәге, әхлакый шәриклек оясы булган шәһәр аның өчен түгел иде. Рафаэльне һәр адымда явызлык, һәлакәт саклап торгандай тоела. Сәйит килмешәкнең үзегенә белгән куркыныч һәм серле дөньяны тоеп яшәвен сизде. Берәр гасырга иртәрәк я соңрак җәмгыятьтә ипле тормыш, тәртип урнашкан вакытта игелекле чорда туарга тиеш иде бу нечкә хисле, яралы йөрәкле егет. Мин кешеләрне үтәли күрәм, диде Рафаэль бер көнне. Беренче хатынының мине яратмаганын, бары тик кызганып кияүгә чыкканын яисә шират уздырасы килгәнен генә белдем. Шуңарда яратсам да, үземне тәртипсез тоттым, кыландым, тавыш, җәнҗал чыгардым, үзем күбрәк интектем. Йөрәгем утында, ялгызлыгым ялкынында үзем яндым. Икенче хатыным үзен хәйләкәр, акыллы санады. Кызымны үземнеке түгел икәнен беләм. Кайсы көнне чит ят ирдән балага узган вакытын санап чыгардым. Үземнеке булмаса да, Ларисаны барысыннан да артык яратам. Тәне миннән түгел, ә җаны миңа якын. Мин хәсрәтне, михнәтне олылыйм. Шуның белән мин башкалардан өстен. Ни өчен татар кызына өйләнмәдең дигән сорау бирде Сәйит аңа бер кичне. Безнең якта хатын-кызга кытлык зур. Шибәрләрен шампан шәрабы ванналарында кыйындырып, алтын көмеш тагып, яшьли бозып, иртә картайтып бетерәләр. Кыскасы, аларның гомере умырзая чәчәге белән кыргый суганныкы кебек, бик кыска. Тормыш өчен ярамый алары. Магадан ягында туып үскән, ата-анасы ягыннан татар булган кызлар үзләренең милләтен танымыйлар. Минемчә, хатын-кызның милләте юк, була да алмый. Табигать аны башка максат өчен, кеше нәселен үрчетү өчен яраткан. Һәр халыкның алдынгы, изге хисле, азатлык өчен көрәшче хатын-кызлары бар. Киресенчә, алар милләтнең җаны, көче, киләчәге дип Сәйит бирешмәде, карышты. Рафаэль кулын гына селтәде. Син әйткәннәре инде хатын-кыз түгел. Әйе, дөньяны аңлавы, фикерләү рәвеше яссылыгыннан бәйләгәндә дә Сәйитнең энекәше Сәйер,
гадәти түгәрәктән төшеп калган кеше иде. Шул ук вакытта аңарда ниндидер эчке көч, ышаныч таяныч та бар кебек. Андый кешеләрнең чынбарлыкны яшәешне үз аңлавы, үз тануы була. Килешмәүчән, алдашуга бармаучан холыклары булгавыр заманга авыр җайлашса да, алар бер кайчанда дусларын сатмый. Үз фаҗигасына бикләнә, үзен каһәрләп үрсәләнә. Мәгәр күңеле изге булса да, якыннарына яхшылык эшли алмый. Иң раушан нияте дә ахыр я көлке кабул ителә, я һәлакәт юлын алып чыга. 8нче бүлек. Хаяровның ыргылып алга барган тулпарын туктата алырлык көч юк иде кебек дөньяда. Барча хыяллары диярлек гамәлгә ашып бара. Күлмәк киеп туган диләр андыйлар турында. Полковник дәрәҗәсен алу белән бүлек мөдире итеп расланды. Тавык кебек бөртек шүпләп, вакланып аптыраткан Җәүдидән дә котылды. Пенсиягә озаттылар бахырны. Салих элеккеге шеф Насиров белән эре генә саубуллашты. Ары бире кирәк булсам, шалтырат, ярдәм итәрбез дип кулын киме рәвеше ясап сузды да, алдында яткан кәгазьләргә кадалды. Янәсе, аягүрә басып торучы кешене хөрмәт итсә дә, аның өчен эштән дә мөһим нәрсә юк. Җәүдәт Габдуллович астан кайнап күтәрелгән саруын, шүпрәле кабартмадай ашуын төкреге белән йотты да, бүлмәдән чыгып китте. Артык аның белән кызыксынучы кеше булмады. Яңа хезмәтенең башында ук үзен ныгытып кую нияте белән Гаяров бер олы җыелыш уздырып алырга булды. Гамәли назари әзерлекле нутыгы белән тикәләрне бераз өркетеп алып, бүлектә селкенеп йөрүче кибәк, әрбә, ышыкларга үзенең кем икәнен күрсәтеп, ду килеп алу иде якты хыялы. Тик Умырзаяда аяк астыннан чыккан хәл-әхвәленең бер кисмәк балга төшкән сыңар кашык дигит булып чыгуы бар иде. Югары менгән саен йыгылып төшү куркынычы да арта бара икән шайтан алгыры. Җинаятьчелеккә каршы көрәшнең чираттагы бурычлары дип исемләнгән берәгәйле теманы тикшерүгә кул астындагы хезмәткәрләреннән тыш район милиция бүлекчәләреннән прокуратура һәм КГБ кебек җаваплы оешмалардан шактый кеше чакыртты. Күбесенә үзе шалтыратып чыкты. Күрсеннәр, тыңласыннар, өйрәнсеннәр, нәтиҗә ясасыннар. Зиһенендә шыткан уйларын ишеткәннәре белән байытып, яшерәк чакта укыганнары белән тулыландырып, киңәшмәне гомумирәк рухтагы кәлимә белән башлап җибәрде. Чыгышымны министрыбызның армый-талмый кабатлый торган сүзләреннән башлап җибәрәсем килә. Без хөкем оешмасы булудан бигрәк, тәрбия һәм ышаныч оешмасы. Халык безгә тулысы белән язмышын тапшыра икән, әлеге өметне аклый белергә тиешбез. Бу гыйбарәне бүлмәдә утыручы сөмсез җаннардан өстенлеген күрсәтү өчен тантаналы рәсми дулкында кабатлады. Иңендәге яңа йолдызлары көч өстәп тора үзенә. Тормышыбыз ипләнеп бара, яшәешебез мәгънәле, республикабыз мөстәкыйльлек юлыннан эре адымнар белән алга атлый. Әмма тирә-ягыбызда һаман да җинаятьчелек яши. Һаваны агулый, сугыш, ызгыш, үтерешләре булып тора. Мәгълүм булганча, сәламәт яшәеш үзеннән үзе генә килми. Организм аның өчен көрәшергә тиеш. Мин туктаусыз бер нәрсә хакында уйланам. Кешегә бу чаклы явызлык каян килә? Тумыштанмы, мөхиттәнме? Әллә тәрбияви алымнарыбыз дөрес түгелме? Шул рухтагы фикерләре белән полковник шактый узак итеп иренмичә уртаклашты җыелыш әгъзалары белән. Барысы да шешле биреп балта алган кешеләрдәй аны йотлыгып тыңладылар. Тик аңа буйсынмаган прокуратура вәкиленең генә булай да шалыш аскы ирене тагы да аскарак салынды. Аның көлемсерәвен Салих үзенчә юрады. Җинаятьчелек юкка чыкса, синең ни пычагыма кирәгең бар диюе иде әхтрафсызның. Төп чыгышны 3 урынбасарының берсенә Алексей Тимофеевка йөкләгән иде. Артык җаваплы бурычны аңа кушканына соңыннан үкенде. Кардәш милләт вәкиленә үҗәтлек, үз сүзлелек хас икәнне белә иде. Терсәкне тешләп булмый. Әле генә майор дәрәҗәсенә күтәрелгән кеше йомышына артык җаваплы килеп, тырышып, төпшенеп әзерләнгән. Җитди җыелышта яңгырау мәҗбүри булмаган хәл-әхвәлләргә дә тукталган. Карьерага юлны һәр кем үзенчә яра, үзенчә куа. Җинаятьчел төркемнәр арасында өстенлек, байлык өчен сугыш дәвам итә. Үткән атнада гына Умырзая ресторанында аның хуҗасын атып үтерделәр. Үтерүче әлегә тотылмаган, тикшерү алып барыла, шаһитлар җитәрлек. Айрым алганда, шул ук көнне Ешкараладан махсус автобус белән килгән 25 хатын-кыз юбилей бәйрәме ясап утырганнар.
Берничә сәгатьтән соң 3, дөресе 4 ир пычмактагы өстәлне биләгәннәр. 4нчесе күрәсең, я сакчылары, я йөртүчеләре булгандыр, ашау ишүдә катнашмаган. Әлеге кешеләрнең берсе тышкы ишектән чыкканда, тәннән алынган патроннарыннан күренгәнчә, тавышы кысылган чит ил пистолетыннан ресторан хуҗасы Ленар Динмөхәммәтовка аткан. Оператив группа ашыгыш ярдәм килгәндә, ул үлгән була. Сәбәбе билгесез. Үтерелгән кешенең шәхесе ачыкланды. 2 ел элек үз фатирыннан чыкканда милиционер киемендәге кеше тарафыннан атып үтерелгән Мансур Мәүлетовның якын туганы булып чыкты. Үтерүчене тапкан, кулга алган идек, тикшерүне ахырына җиткерә алмадык, камерасында асылынды. Бәлки, асып үтергәннәрдер. Шиткә китәсез, дип шактый кырыс тавыш белән бүлдерде аны полковник. Көне буе утырырга туры килер. Мансур Мәүлетов вафатына бер атна калгач, әлеге ашхананы күрәчәген сизенгәндәй энесенә яздырган. Дөресе бик арзан бәягә сатып җибәргән. Динмөхәммәтовны шунда тукланган 4 иратның берсе атып үтергән дигән фикер версия бар. Вакытын төп төгәл әйтә алам. Пешекче ханым Алексей Тимофеев алдында яткан кагызга күз ташлап алды. Әйе, Альмира Сиддикова милицияга 6 туларга 10 минут калгач шалтырата. 7нче 10 минутта безнең егетләр тикшерүне башлап җибәрәләр. Бу чаклы ваклап сөйләүнең Гаяров күңеленә хуш килмәве аңлашыла булыр. Ул күн тышлы, биек артлы кәнәфиендә зыр итеп әйләнеп алды. Канәгать түгел. Сакманов аңардан тикшерүне шундук үз кулыңа ал, башка берәүне дә якын китермә дип үтенгән иде. Ә ул министр урынбасары янында койрык булгап чыкты да тынычланды. Монысы да артык тәфсилли. Татарстанда үзгә хәлләр башка үтереш, талаш, суешлар булмаганмыни? Бу җирән тумранга ирек бирсәң, әллә нәрсәләрне, әллә кемнәрне тартып йолкып чыгарыр. Фикерләү киңлеге җитешми. Тырнак астыннан киризләү олы вакыйгалардан читләштерә. Глобаль фикерләү һәр кемгә дә бирелми шул. Шул сыйфаты, ягъни вахшыллыгы өчен Җәүдәт Насиров ярата иде үзен. Аның кешесе бит әле ул. Кысарга кирәк булыр. Альмира Сиддиковадан 2 көн буена үзем төпшенеп, җентекләп сорау алдым дип төссез соры тавыш белән дәвам итә Алексей Тимофеев, үзен ниләр көтәсен белмичә. Безнең яшәп килүче кануннар рөхсәт иткән. Мөмкин булган барлык алымнарны кулландым. Бераз икеләнеп торганнан соң өстәп куйды. Йөзе көл төсенә кергәнче селектем. Дөресен әйтеп бетерми хуҗасы турында. Хәйләкәр. Кыскасы, тарыгашка. Бездә тукланган ирләрне шул ук киемнәреннән күрсәм, бәлки таныр идем. Йөзләренә күтәрелеп карамадым. Берсе иң өлкәне кирәгеннән артык тулы гәүдәле, икесе бик нечкә булмасалар да рестораннарда ашап йөрүчеләр өчен шактый төз гәүдәле иделәр. Шул чаклысы хәтердә калган диде. Артыгын сөйләмәгән бугай акылсыз хатынга охшамый, үлгән артыннан китәсе килми, ашау эчүдә катнашмаган яугир турында ләм-мим сүз әйтмәү сәер. Бүлек мөдире үзләрен ашаткан хатынга уңай бәя биреп ашыкты бугай. Шәшәкләре артыннан җиләкләре өлгергән икән инде. Тимофеев аксыл соргылт йөзенә канәгать, төши елмаю чыгарып, полковник Гаяровның киң өстәленә япон диктофонын китереп куйды. Сиддикованы язып алдым. Анда әле мин әйтеп бетермәгән өстәмә хәбәр белешмәләр бар. Мәсәлән, ул шул тирәдә залда булсам да, кем атканын шәйләми калдым. Булар чыгып киткәч, кемдер урамнан йөгереп кире атып чыкмады микән дигән шигем дә бар ди. Хәзер тыңларга уйласагыз, иптәш полковник, менә шул сырлы төймәгә басыгыз. Кызыклы борылышларга, фаш итүләргә мөкиббән прокуратура вәкиле, милиция бездән күп нәрсәне яшерә дигән фараздан чыгып, тыңлап карасак, мәгълүматыбыз тулырак булыр. Хатмарлы эш күренә. Безнең күбебезгә бу үтерү белән шөгыльләнергә туры килмәгәй дип үҗәтләнде. Тыңларга әзерләнде. Тасманы күмәкләшеп тыңлау һич кенә дә Гаяровның ниятенә, теләгенә туры килми иде. Аның эштәлеге белән әүвәл ул танышырга тиеш. Әгәренки ханым кабымлыкка өстәмә рәвештә кара уылдык китерткәненең өстендә фәлән төсле кәчтүм иде, миңа фәлән сүзләр кыстырып утырды дип тә өстәгән булса, хәлнең хөртиләнеп китүе мөмкин. Салих дулкынлануын басарга тырышып, үзе дә сизмәстән бармакларын ак шома өстәл кырыена батырды. Бераз хәл тарткач, оң кулын өскәрәк күтәреп, киеренке һаваны кисеп төшергәндә итте. Йөзе кырысланды, күзенә кан менде. Хәзергә бүленеп тормыйбыз, алдан докладын тыңлап бетерик. Аннан соң күз күрер. Дәвам итегез, Алексей Фирсович, диде. Соңгы сүзләренә йомшак, дустана аһаң бирергә тырышып. Хакимият оешмаларында язылмаган канун шундый: кем өлкән, шул акыллы. Так вот, шартлау тавышы залда паника уята. Шыршу, шау-шу куба. Шинаш китә,
хатыннар дәррәү урыннарыннан күтәрелеп урамга йөгереп чыгалар, күп уйлап тормастан көтеп торган автобусларына төялеп кайтып та китәләр. Исәп-хисап ясап тормыйлар. Берәү үлми, икенче көн күрми дигәндәй, директорны күз алларында ату 3 миллионны кесәдә калдырырга мөмкинлек бирә. Бер катлылар заманасы узды. Тик без компаниянең изенә төштек. Алдарак әйткәнемчә, Ешкар-Аладан килгән десант булып чыкты ул. Каян белдегез аларның Ешкар-Аладан икәннәрен? Менюның бер читендә карандаш белән язылган булып чыкты. Фәлән шәһәрдән сәгать 1-гә 25 кешегә өстәл, туган көн. Заказ ясаган хатынның телефоны да бар. Шунда ук язылган. Аны эзләп таптым. Үзе күргәнне түкми-чәчми сөйләп бирде. Анда утырган 4 ир турында яңарак мәгълүматлар өстәде. Төсләрен, битләрен төп-төгәл хәтерләмим. Бердән алар багана артында утырдылар. Миннән ерак иделәр. Икенчедән, үземнең туган көнем булгач, кешеләрне шулай еракка алып килгәч, игътибарны кунакларыма бирергә тырыштым. Ә менә безнең Любовь Сергеевна исемле шибәр хатыныбызны ирләрнең берсе биюгә чакырды. Озын буйлы, кыңгыр чәчле, светлырак кәштүмлесе, подругабызны күкрәгенә кысып, битен яңагына куеп, шактый озак бийде. Полковник Гаяров әлбәттә үз гали җәнапларын таныды. Тәне эсселе суыклы булып китте. Маңгайына, аркасына тир бәреп чыкты. Күпне күргән шуар йөрәге тартышып куйды. Әйтерсең лә ул Сират күперен кичеп ята. Тамух ушагының кызыл телләре тәнен ялап-ялап ала. Тормышында иң хәтәр мизгелләрне кичерү булгандыр аның. Табигый сиземләве, тумыштан килгән саклану йөгәнеше, тәҗрибәсе дилбегәне үз кулына алырга боерды. 7 биреп 6 ала торган вакыты түгел иде. Сиддиковсы да эләкче хатын булып чыккан, үзен эләктерәсе булыр. Кызыклы хәл. Ул ханымны эзләп табуыгыз яхшы булган. Тегесен? Тавышы киселеп, сизелер-сизелмәс кенә калтыранып чыкты. Тимофеев хуҗасының дулкынлануын яхшыга, үз файдасына юрады. Любовь Сергеевна дигәненең эш, өй адресларын таптым. Тик ул әниләренә авылга беренче көнгә утырмага киткән булып чыкты. Бүген я иртәгә кайтырга тиеш. Үзем барырга җыенам. Кыскасы, без үтерүченең яисә үтерүчеләрнең койрыгына басып киләбез. Бәлки шулар аша башка ачылмый калган җинаятләрнең дә эзенә төшәрбез. Әдәм баласына кыйынлык килгәндә, бигрәк тә хәүф-хәтәр янагында аның өстәмә мөмкинлекләре, баш миенең әлегәчә йокымсырап яткан күзәнәкләре уянып, хуҗаларына ярдәмгә килә диләр. Хак сүз икән. Майор Тимофеев уңышлыгын алып барган тикшерүгә Салих Гаяров икенче көтелмәгән яктан килеп чыкты. Миндә бер җитди сорау бар, майор. Сез Ешкар-Алада төпчү эшләрен алып баруга хакимият оешмаларыннан рөхсәт алдыгызмы? Әллә партизанщина белән шөгыльләнәсезме? Без бит берәүне дә кулга алмадык. Шау-шу чыгармыйча, тавыш күтәрмичә генә башлап җибәрдек тикшерүне. Рөхсәт алырга кирәктер дип уйламадык та, диде мондый сорауның бирелүенә үк гаҗәпләнеп, сәясәттә бик көчле булмавы, интригалар мәктәбен тулысы белән үтеп җитмәве сәбәпле шөбһәләнеп калган Тимофеев. Мондый борылышка ул әзер түгел иде. Сез яшьләр уйлап җиткермисез шул. Безне җитәкчеләрне кыен хәлгә куясыз дип, теләктәшләр эзләп, бүлмәдә утыручыларга күз ташлады Гаяров. Дөрес сорау. Марий-Эл Татарстан шикелле үк мөстәкыйль республика. Нигәле без үзара исәп-хисап ясап, атышып, шәнчешеп йөрүче шакаллар, җинаятьчеләр өчен ике дәүләт арасындагы мөнәсәбәтләрне бозарга, катлауландырырга тиешбез. Дөрес юл түгел бу дип хуплады аны үзен милләтче итеп күрсәтергә яраткан Казан прокуратурасы вәкиле Әхмәт Мурзин. Үз мөдиренең фикер сөрешен һәм ниятен дөрес сиземләп алган икенче ярдәмче Рәхимҗанов: Алексей Фирсович, син бу моментны уйлап җиткермәгәнсең. Иртәгә Ешкар-Аладан, Сыктывкардан, Чебоксардан милиция әһелләре килеп төшеп, безнең гражданнарның өнен ала башласа, без бит җәза оешмалары гына түгел. Бу хакта чыгышының башында министрыбызның сүзләрен дөрес искә төшерде иптәш полковник дип, нутыкчыга шелтә белдерүне мәслихәт тапты. Полковник Гаяров үз табышын хуплады, бераз тынычланды. Бәйдән ышкына башлаган нервларын тупсага утыртты. Миңа ике җөмһүрият арасындагы мөнәсәбәтләрне җайлауны үз өстемә алырга туры килер. Ярый әле министрны да, аның замнарын да яхшы беләм. Теге хатыннарның адресларын миңа бирерсез. Әүвәл хуҗаларыннан рөхсәт алырмын да, үзләреннән вәкилләр чакыртып тикшерү эшен дәвам иттерермен. Хакимият оешмаларында бәхәскә йолдызның иресе нокта куя. Үзен күрсәтеп алу өчен яхшы мөмкинлекнең кулдан ышкына баруын сизенде майор Тимофеев. Җитмәсә, кисәтү алды. Табигый ки, аның кәефе кырылды, күтәренке рухы төште, сөмсере кыйылды.
Siz каршы килмәсәгез дип, үз табигый халәтенә кайткан Гаяров кырыш тавыш белән сүзен ялгап китте. Бу пычрагышны үз өстемә алырмын. Чөнки операция бик катлаулы, четерекле булырга охшый. Аның биредә дөрес әйтелгәнчә, башка җинаятләр белән бәйле булуы мөмкин. Ачылмыйча калган яллаулы үтерүләр бар. Җәмәгатьчелек безнең артык акрын кыймылдаудан канәгать түгел дип, бүлмәдә утыручыларның барысына да уртак кисәтү ясады да, Тимофеевка баш кагып сүзен дәвам итәргә рөхсәт бирде. Башка бүлектән чакырылган Александр Атнагулов беренче мәсьәләне былай тиз генә ябу белән килешмәде. Дөрес, сүзне ул да Гаяров ягына ялагай ымнан салпы якка салам кыстырудан башлады. Полковникның бу эшкә үзе алынуын хуплыйм. Кулыгыз каты, күзегез үткен. Тик минем майорга бер сорауым бар, рөхсәт итсәгез. Умырзаядан фаҗига турында хәбәр алынганнан соң урынга чыккан оператив группаның җитәкчесе кем иде? Ул анда нәрсәләр тапкан? Җаваплының үзен тыңларга иде. Салих чырайын сытты. Мәсьәлә хәл ителгәч, ни пычагыма куертып маташа инде бу мөртәт, сәнәктән көрәк булган нәрсә, авызына чүпрәк тыгып булмый шул. Үзен хәйләкәр дип саный, мине мактаган була. Синең мәдхиеңнең бәясе безгә мәгълүм. Бузлауктагы бузау кебек тайып егылганны гына көтеп йөрисең. Тәкъдимне яклыйм, киләсе киңәшмәгә чакырырбыз дип вәгъдә бирде Гаяров. Әйдәле майор, дәвам ит. Икенче үлем шулай ук алдан оештырылган. Мафия эше. Олы бизнесмен Сәйит Яруллович Сакмановның энесен жазалап үтергәннәр. Кайсыдыр сорау тундырды. Сәйит Сакмановның бер туган энесеме? Юк, туганнан туганы. Күптән түгел Магаданнан килгән булган. Казанда рәтле юнле бер җирдә дә төпләнеп эшләмәгән. Аның үле гәүдәсен Кыры елга урманында таптык. Шишендереп, кулларыннан агачка элеп куйганнар да вак калибрлы мылтыктан атыш ярышы оештырганнар. Шактый пуля алынды тәненнән. Автобускамы, чит ил маркалы җиңел машинага утыртып алып киткәннәр. Байтак кеше күргән. Тик берсе дә тәгаенли алмый. Бер кайда да эшләмәгән кеше бич кемгә кирәк булды икән? Сакмановның дуслары тынчыктырган аны. Абыйсына үч итеп. Тимофеев сорау аңлатмаларга игътибар бирмичә, төссез тигез тавыш белән докладын дәвам итте. Бу юлы аны бүлдермичә тыңлап бетерделәр. Гаяров эшлекле кыяфәт белән кара кушкыл йөзенә ифрат борчулы төсмер чыгарып, майорны тулыландырды, яклады. Элек без штатлар җитми, машиналарыбыз иске, коралларыбыз тутыккан дип зарлана идек. Хәзер хөкүмәт безнең бу бүкәнне бәреп йыкты. Шикаят өчен нигез юк. Оештырылган җинаятьчелек кытыра. Безнең борын төбендә әллә ниләр кыла. Хукукларыбыз аз, кулларыбыз бәйле, кулга алабыз, җитди гаип куябыз, 3 көннән чыгарып җибәрергә мәҗбүр ителәбез дигән булды прокуратура вәкиле. Фикер алышуда катнашмады дип әйтмәсеннәр өчен генә. Без дә зарлансак инде, теләсә нинди машинаны туктатып тинти алабыз, шикле күренгән кешене судсыз нисез ябып куя алабыз дип Гаяров мәсьәләгә ачыклык кертергә булды. Бәлки, җинаятьчел төркемнәр үзара сугышып, берсен-берсе кырып ятканда, безгә мыек бурып читтән карап, җыелышлар уздыру хәерлерәктер дип пыскып янган ушакка шыбык-шабык ташлауны кирәк тапты шул ук Александр Атнагулов. Бу ярым шаян сүзләрне үзенә төрттерү дип кабул иткән Гаяров кисәтү ясауны тиеш күрде. Бер тапкыр йомшаклык күрсәтсәң, муеныңа менеп утырачаклар. Мин, иптәш подполковник, сездән мондый бәяне көтмәгән идем. Без биредә вакытны заяга уздырып утырабызмыни? Ничаклы файдалы фикер ишеттек. Күп нәрсәгә ачыклык керттек. Турыдан-туры Гаяровка буйсынмаган Атнагуловның үз этлеге үзенә җиткән. Мин каршы түгел, биредә җылы, тәрәзәдән күренеш матур. Һәр кинаяның шиге була, диде Салих. Үзе тегеңә күз кыскан булды. Нәтиҗә ясыйк. Ачылмаган җинаять эшләрен бүлешеп алабыз. Бер атнадан һәр кемнең докладной запискасы әзер булсын. Үз өстемә Умырзаядагы җинаятьне ачуны алам. Барыгызга да рәхмәт. Бүлмәдә бер үзе калып, Салих Гаяров бик озак уйланып утырды. Җыелышка башыннан узган өйрмәле вакыйга хәлләргә бәя бирде. Иң әүвәл күңеле тырналды. Кемсәләр рәхәт күргән өчен ул гысыл кыйнырга тиешме? Кемдер аш ашый, кемдер баш кашый түгелме соң? Биредә абзыкай үзең гаепле. Сазлыкка аңлы рәвештә кирип баттың. Монысыннан исән мин кутылсам, дистанцияны тота белер идем. Нишләп үземне шулай битәрлим соң әле? Дуслары юк, танышлары аны төшкә ашка чакырган ди.
Хәзерге демократия заманында хәтта безгә дә гомердә бер мәртәбә булса да иҗтимагый урында тукланырга мөмкиндер бит. Аннан килеп, шәхси рестораннарның нимә тәштереп ятуларын, кайсы тарафларга хәрәкәт итүләрен мин белергә тиешме? В курсе булырга тиешме? Әлбәттә. Шәһәр абруйлары, мафия әһелләре белән көпә-көндез ресторанда кунак булып йөргәнсең полковник башың белән дисәләр, алар белән тиле тәкәләр кебек гел сугышып яшәргә дигәнмени? Мин алар белән аралашып, эш серләренә үтеп керәм, хәбәрдә торам, бик күп канлы бәрелеш, үтерешләрне искәртәм. Барыбер тынычлык килмәде полковникка. Әшәке, сосы, шакшы курку хисе җанына үтеп керде. Күңелсезлек салкыны тәнен, йөрәген бимазалады. Әгәрен ки бу хәлләр ачыла калса, мин алдан чыгып киткән идем, берни күрмәдем дип кенә котылып булмаячак. Сакмановның беләгендә кан изен күрүгә, тикшерүне ачып җибәрергә, кире әйләнеп кайтырга тиеш идең диярләр акыллы башлар. Эш өчен тырышып, кыен хәлдә калуың бар дигән катгый нәтиҗәгә килеп, умырзая операциясе кебек тәҗрибә вә акыл сорый торган катлаулы һәм четерекле шөгыльне бала чагага ышанып тапшырмыйча үз кулына алырга карар кылды полковник Гаяров. Аның өчен әлегә иң аянышы шунда иде. Үзенә ифрат килешеп, гәүдәсен кысмыйча сыланып торган шул ук Сакманов бүләк иткән костюмын тиз генә кия алмаячак. Танып алулары ихтимал.